Әйтен үзегезне? Профессор Яңгура булам. Профессор? Профессорында күрергә насыйп булган икән. Югыйсә бездә бит андый зур кешеләр килгәннәре юк. Кемнәр килә? Шул почтальоннар, вәкилләр, ниләр. Доктор мондамы? Кайсысы кирәксең? Гөлшаһидә. Монда, стройкада, хәзер чакырам. Сез ни утырыгыз, яме? Рәхмәт. Нәрсә төзисез? Больница. Больница. Гөлшаһидә бөтен районны кузгатты. Барсы да булышалар. Без дә шунда инде җирибез хәзер. Чакырам. Исәнмесез, Гөлшаһидә. Фазылжан Жангирович, исәнмесез? Коммунистик хезмәт ударникларына ялкынлы сәлам. Сез ничек монда килеп чыктыгыз? Гафу итегез инде сезне шушындай кыяфәттә каршы алганым өчен. Сез хәзер бераз утырып торыгыз, мин үз башымны гына алыштырыйм. Рәхмәт. Көтмәдегезме? Дөресен генә әйткәндә көтмәгән идем шул. Без ерак бит. Сезне нинди җилләр китереп ташлады? Кызганычка каршы мине монда китереп ташлаган җилләр сезгә кагылмаган ахырсы. Казанда нинди яңалыклар бар? Казан гөрлый, шаулый. Бәлки чәй? Юк, рәхмәт, шәйләп тормабыз. Ничек яшәп ятасыз? Авылда төрле чаклар була инде. Шәһәр кешесенә монда бик читен. Үзегез авылда яшәйсез. Мин бит башка. Авылда туган, авылда үскән. Мин сезне Казанга күчерергә җыена дип ишеткән идем. Дөресме? Әлегә бу бер хыял гына. Укуымны дәвам итәргә телим дә теләвен барып чыкмас ахыры. Моңа нәрсә комачалый? Юк, алай атап әйтерлек комачау да юк кебек. Сәләтем җитмәс дип куркам. Алай әйтмәгез инде. Гөлшаһидә ханым. Мин сезнең белән ачыктан-ачык сөйләшергә дип килгән идем. Башка түземлегем дә калмады. Бәлки минем җитди сүзләрдән көләрсез дә, әмма мин сезгә гашыйк. Фазылжан Жангирович, бу турыда сөйләшү файдасыз. Юк, мин моны сөйләми булдырам, Гөлшаһидә ханым. Аңла, мин мәҗнүн кебек гел сезнең турында хыялланам. Мин сезгә предложение сорарга дип килдем. Әйе. Һәм сезнең хөкемегезне көтәм. Гөлшаһидә ханым. Мансур. Теге записка һаман тыңгылык бирмәй бит миңа. Инде үзем шәзләнеп тә карадым, кем язганын тәки ачык ялмыйм. Юмаша, ертып ташла дидем бит инде үзеңә. Бу бөтенләй кирәксез нәрсә. Мансур, син нәрсә явызлыкка күз йоммакчымы? Принципиальлектән качасың димәк. Мансур, мин сине бөтенләй аңламыйм. Син икегә бүленеп яшәгән шикелле. Мансур хирургны мин аңлыйм. Үзе сакта, кыюда, кирәк икән тырыша да, сугыша да. Ә менә Мансур кешене мин аңлый алмыйм. Башы иелгән, канатлары салынган. Нинди уйлар белән яшисең син, нинди теләкләр синдә? Бер шайтан белсен. Мин кайда шул ук кеше инде. Күрләгәм һәр вакыт үзем белән. Диләфрүз? Исәнмесез, Диләфрүз? Исәнмесез. Исәнмесез? Таныш булыгыз. Юматша безнең клиниканың атаклы хирургы. Диләфрүз. Үзегездә, исемегездә бик матур икән, Диләфрүз. Рәхмәт. Сез берәрсен көтәсезме әллә, Мансур абый? Көткән кешемез килеп чыкты бит әле. Мин сезне урамыгызга килеп эзләгән идем, Диләфрүз. Тыңлыйм сезне, Мансур абый. Я, егетләр, кызлар, ярый. Мин китим, сез сөйләшегез, ярыймы? Ярый, Юматша. Ярый. Күрешәбез. Диләфрүз, сау булыгыз. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Җизни өйләнә.
Бүгін той. Нешік үйләне? Әлі, көптен түгіл хатыны хәсретінен саташқан кіші бүгін үйләне ме? Ирлерінің қайғылары мақмыр ғана екен. Қыланалар екен алар. Жизни апаның қабіріне хәтта ташта қойдырмады. Құдай алдында ташлысы да, ташсызы да, барысы да бірдей. Мен енді 40 күн үтіге үйләне алғанмын дей. Янәсі үйләнмейіріп, апаған енді бір яқшылық ішләген әлі. Балаларғына қызғаныш Мансур абай. Угиянан ендегіне яқшы болмасын, аннан бар бір қызғын таушы ештіледі. Мансур абай, әгер мүмкінлігім болса, мен ол балаларыны өзімәгіне алыр едім. Артық ұзатмағыз. Тойға бармасы шыңынан ешлерге білмей ергенде сіз ішрауығыз әйбет болды әлі. Інде кетесіз ме, Диләфрүз? Яшығам, үйде ішлерім көп. Диләфрүз? Мансур абай, тоқтатмағыз мені. Мансур, жизни харап болған ишеттің ме? Ханым қоя барғанын білесің? Жоқ, білмеймін, мен бір кімді келіп айтмады. Ол Гүлшахида янына барған. Ол аға үйленмекші. Ярар, бек әйбәт. Бірге тойға барбыз. Бар әлі, дәуәнің қырына кіріп нері болғанын тыншыландыр әлі. Шулайда. Нәрсе болған соң ол яңғораға, ә? Олай қорқыныш әйбір yok. Юматша меңа барсында сөйледі. Біраз нервалар ойнап алған. Рахмат, Фатихатай. Һәм тайып еғылған. Күлме, Мансур. Ханың Гүлшахида янына бару хақ. Уланы меңа өзі айтты. Әнеге сен мыңа бірді реагировать етмейсің, ә? Сіз мені мұнда реагировать иттіртіп күнләштірір үшін келдіңіз міне? Мансур, не смей со мной так разговаривать. Мына нәрсе Илхамия. Гүлшахиданың өз башы бар. Тілейкен Фазылжанға, тілейкен башқа біреуге шыға. Тиле дә тиле, син дә тиле. Үз бәхтеңә үзең күз йомасың. Шулай дейсіңме, Фатихатай? Фатихатай, деген әзірік сүйеш тұр әлі. Мансур қой юғалды? Ербашы белән жиын қоршық арасында отырмас инде. Шықты да кетті кейініп. Арифулла абай, бірінде болмағандыр бет. Жоқ, бар жерімде сау сәлеме. Жоқ, сіз... Әйтмен дегендей... Райком секретарына олдан әйтмегіне больницаға келерге ярамаймын? Жоқ, енді алай демеймен де, Арифулла абай. Әлі бет өзімді яңарақ қына яныңызға барып қайтқан едім. Мәскеуден қайтқаш кәйіфлеріне шықсың? Әйбәт, рахмет етегіз. Мені ғап-ғады бір ауыл қызын Советлар Союзы Коммунистлар партиясының 22-ші съездіне делегат етіп сайласынlar әлі. Біз сені үлкенің 30-ші парт конференциясына делегат етіп кіне жіберген едік. Яғни қаларың барсың? Әйбәт кіне, Ғарифулла бай. Нә, больница бұз әйбәт кіне ішлеп келе. Өлім бітім көрінмей. Мен әлі өзім съездан қайтқаннан берлі гүл ұшырашуларда ерем. Бүтін район бойлап шақыралар. Сіз енді менің врач екенімді ұнытмағыз.
Менің бит ауруларында да олайсан бар деп те айтып қарайым. Yok. Анысын ишетіп тұрабыз. Анысы үшін рахмет. Шулай. Оңған кіші бүтін жерде де керек шул. Неге алай дейсіз, Ғарифулла бай? Сіз аптыратмыша ғана тұрысын айтыңыз әрі. Әйтмеше де болмас. Сені Қозанға алдыралар. Приказ келген. Енді министрлықтан да 3 тапқыр шалтыраттылар. Башта өзіңе айтып та тұрмауыз Бұл деген әлекке едік. сөйлеуші бит енді, Ғарифулла бай. Мен қазір оқиярдан бір қойда кетерге жиынмын. Халықтан да яқшы түгіл. Министр білән мен өзім сөйлешірмін, еме? Жоқ. Керек мейсің үлкәш. Сенде фәнні ішке сәлет бар дейлер. Әгер зор білгішлер, профессорлар шулай деп айтып тұра екен, аларның фикеріне қаршы келу, ул тәқдимнен баш тарту менімше бүгінгі күн білегіне яшау болыр еді. Ондан келіп енді біздің Ақяр ауылынан бірер профессор шықса, біз мұға шат болырбыз. Ғарифулла бай, мен бір қойда кетерге жиынмын. Мен райбольницаның баш врачы белән сөйләштем. Эшеңне әлегә Нәфисәгә калдырып торырсың. Hayda dilashmiz. Yo'q, Mansur abi, men qo'rqaman. Hayda endi. Hayda. Dilashmiz. Hayda. Dilashmiz. Men qo'rqaman, Mansur abi. Hayda, qo'rqma, hayda. Dilashmiz. Hayda, mana. Mana hayda. Mana. Hayda, dilashmiz. Mana bit, mana. Yani şey. Здравствуйте. Исәнмесез? Гүлшәһидә ханым, авыруларны кабул итегез. Алар хәзер сезнең карамакта. Это ваш новый лечащий врач. Сафина Гүлшәһидә Бадриевна. Прошу любить и жаловать. Маһира Хабировна, китәсездәмени? Борчылмагыз, мин бер кайда китмим. Биредә бүлек мөдире булып күчәм. Ә Гүлшәһидә минем урынымда эшләячәк. Ул үз эшенең остасы. Ортақ тіл табарбыз деп ышанам. Маһира Хабировна, бұл палаталарда Хаман Николай Максимович, Хайдар абый Андрей Андреевич атадыр кебек. Алар булмагач ничектер ямансы булып китте. Күнегерсез Гүлшәһидә. Бірде ямансыланмаңыз. Алло? Маһира Хабировна? Әйе. Исәнмесез? Исәнмесез. Сіз... Ярый. Мин хәзер киләм. Гафу итегез, мин эшләр көтә. Исәнмесез. Исәнмесез. Сезне күрергә дип махсус килдем, Гөлшәһидә ханым. Казанга келіп көшуіңіз білән сізні? Рахмет. Әлі орнашып беттіңіз ме? Әлігі қонақханада гына. Квартира яғы нешек?
Хәзергә баганалардан эзләп йөрим әле. Ғажап. Ғажап. Нишлим инде? Миңа монда квартира әзерләп қойған кеше юк бит. Ничек алай? Шақырттык китергән белгечне министрлык бүлмә белән тәэмин итәргә тиеш. Бирмәсәләр, өлкә комитеты секретарына яки совмин председателенә барырга кирәк. Делегат кешенең үтенечен кире какмаслар хакында. Юк, Фазылҗан Җангирович, мин моны эшләмәячәкмен. Сез бүтән шул. Башкалар ялып тормаслар. Ярар. Җан биргәнгә юн бирермен дигән бит. Табылыр әле. Сез оптимист кеше. Квартира ягын үзем хәл итсәм, дусларча. Юк, сез мәшәкатьләнмәгез, Фазылҗан Җангирович. Мин сезгә башта ук кистереп әйтергә тиешмен. Сез миңа бүлмә түгел, алтын сарай тәкъдим итсәгез дә, мин бармаячакмын. Бу турыда бүтән сөйләшмик, юкса мин ачуланырмын. Мин шул кадәр түбән җан дип саныйсызмы? Әгәр мин сезне түбән кешегә санасам, мин сезнең белән сөйләшеп тә тормас идем. Рәхмәт. Сез гафу итегез инде, минем эшем күп. Мин китәм. Күрешкәнгә хәтле. Диләфрүз, минем сезне нәрсәгә чакырганны беләсезме? Мин уйладым да. Апаңның балалары әтиләре игътибар итми дисең. Мин ул балалар каршында мораль бурычлы бит. Ул мискин балаларның язмышларын ничек тә җиңеләйтергә бит, Диләфрүз. Ләкин мин моны бер үзем булдыра алмыйм. Без синең белән бергә булганда гына Сез минем нәрсә әйтергә теләгәнне аңлыйсызмы, Диләфрүз? Сез артык зур корбан таләп итә торган юл сайламадыгызмы? Башка юл юк, Диләфрүз. 2 яшь гомерне коткарып калу өчен 2 яшь гомерне корбан итү. Башка юл юк, Диләфрүз. Корбан бирү берни түгел. Ләкин аның бәрабәренә нәрсә алырбыз? Ул балаларны бәхетле итә алырбызмы? Бөтенләй ят балаларны тәрбиягә алып та бәхетле итәләр бит. Беләм, ләкин анысы башка нәрсә. Алар бит үз-үзләрен корбан итмиләр. Мин сезнең нәрсә әйтергә теләгәнегезне аңламадым, Диләфрүз. Сез бит Мансур абый бөтенләй дә. Сез бит минем турыда кеше итеп уйламыйсыз да. Сез үз вижданыгыз каршында пак калырга телисез. Миңа бу юлны жизни тәкъдим иткән иде. Мин сезне жизни белән чагыштырырга теләмим. Сездә миңа карата күп булса кызгану хисе бар. Сез мине гомерлек газапка салмакчы. Ни өчен мин ул утта янарга тиеш? Сез бит моны уйлап та карамадыгыз. Мин беләм. Сез башка берәүне яратасыз. Ул да сезне ярата. Сез бары тик үзегезне аклар өчен
Бізден қолатағын бір кішіні құрбан етмекші боласыз. Абит Мансур абай кішіліксізлік. Аннары мәхәббәт булмаған ғайләдә балалар да бақытлы булмаячак. Алар бит һәр ялганны сизәләр, күрәләр. Мансур абый, минем сөйәсе һәм сөйләсем килә. Мин бер тапкыр гашык булган идем. Ул вакытта миңа күпкә авыррак иде. Ә күңел бизү бик кыен, Мансур абый. Миңа әллә ни кирәк түгел. Мин бары тик үз тиңемне табарга телим. Аның белән бергә балалар үстерергә. Сезгә дә, Мансур абый, айнырга кирәк. Қалған бүдірі тауларының тылымнары сарылайын ішіке кие қаз юлынан қайтауаз дәші көк бірішіме кие қаз yüzədir aqlardan aq bulaq nihəlləri dimdib dilmirəm cavab yox məngəligilimdən sinsiz qalğan şişmə buyunda Qış uyğandır dillərin Kitkənlər üzüldən jır bulub Mılı bulub bəğirni dilədir Ki qaz yolunda bulub Yüzədir Məngəligiləndən ki qaz yolunda qılır Yüzədir aqlardan aq bulur Nihəlləri dimdib dilmirəm Cavab yox məngəligiləndən Nihəlləri dimdib dilmirəm Cavab yox Mücahide, benim sizge bir ciddi sözüm var idi. Bunda siyasıga vermezler. Siz bizning uyga kelib chiqolmassizmi? Yaxshi, Abzar abi, kelib chiqarman.
Гүлшахиде, сыйызда күргәннәреңне сөйләп бир инде, балакайым. Без инде монда торып та телевизордан карап шаклар каттык. Кой тирәдә утырдыгыз соң сез анда. Бераз гына күземә чалынып алдың да шуларда юкка да чыктың. Әллә кара гарәпләр дә бар иде инде анда. 80 илнең коммунисты җыелган иде. Эй! Гагарин белән Титовны да күрдеңме? Күрдем. Булай, ниндирәк кешеләр иде соң үзләре? Безнең ише кешеләрме? Юк, ике башлы. Шулайдыр, шулай булмыйча. Ике башлы булмаса, менә шунда хәтле күтәреләмени әдәм баласы. Сезнең күчү узакка сузылды, ләкин хәерлегә булсын. Сыйызга барып кайтуыгыз бик зур бәхет. Инде вакытыгызның 1 минутын да рәм итмичә имтиханнарга әзерләнегез. Быел мин бик еш авырый башладым. Исән чакта сезнең диссертациягызны төгәлләргә булыша алсам, күңелем тынычланыр иде. Турысын әйткәндә, мин сезгә зур өметләр баглыйм. Рәхмәт сезгә, Абузар абый. Сез гел мине канатландырып торасыз. Юк, сезнең канатлар хәзер нык, бик нык. Эй, яшь чакта менә миндә шундый канатлар булсын иде. Беләсезме, Гөлшәһидә, башка шәһәрләрдә халыкка җәмәгать тәртибендә медицина хезмәте күрсәтелә башлады. Без дә бер башлап караган идек, ләкин барып чыкмады. Ярты юлда туктап калдык. Менә сез шул эшкә тотынсагыз иде, әйбәт булыр иде. Ничек мин? Мин бит әле биредә яңа кеше, Абузар абый. Мондагы халыкны да, шартларны да белеп бетермим дигәндәй. Яңа булуыгыз әйбәт тә, Гөлшәһидә. Менә безнең больница урамында бер зур завод бар. Сез бер җаен тур китереп, дирекция белән сөйләшеп чыксагыз иде, аңлатсагыз иде. Медицина кешенең хезмәт урынына якынрак булырга тиеш. Картаймасам, ул эшне мин үзем дә эшләр идем. Ярар, Абузар Гиревич. Мин тырышырмын. Тырыша күрегез инде, Гөлшәһидә. Юк, тик озакка сузмагыз. Чөнки калган эшкә кар ява. Җитәрлек диагностик аппаратлары булса икән ул. Мин әле Мәскәүдә канның химик составын билгели торган ялкынлы фотометр күреп бик кызыгып кайттым. Беләм мин ул аппаратны. Казанда әле ул бер больницада да юк. Әгәр менә Алексей Лукичны күндереп булса, һич шиксез алырга кирәк. Ничә инде күндереп булса? Соң баш врач үзе беренче булып кайгыртып йөрергә тиеш. Сез Алексей Лукичны белеп бетермисез әле. Нәрсә? Заводтан кайтып киләсеңме? Ишеттем. Тик күгәрченкәем, син әллә кайларда заводларга барып йөргәнче, ичмасам шул Диләфрүз белән мораль кодексы турында сөйләшерең. Нәрсә булган Диләфрүзгә? Син әллә аның Мансур белән ничек чуалып йөргәнен белмим димәкче буласыңмы? Нәрсә булган имеш? Нәрсә булган? Клавдия Сергеевна! Клавдия Сергеевна, не видели? Она на втором этаже. Алексей Лукич, подождите, у меня к вам просьба. Я уже советовалась с Абузаром Гиреевичем, он одобряет. Нашему отделению необходимо обзавестись пламенным фотометром. Пламенным фотометром? А вы что здесь собираетесь? Любительский кружок фотографий открыть, а? Да нет, Алексей Лукич, вы же должны понимать, нельзя полагаться на старые методы диагностики, когда уже появились такие новые замечательные аппараты. Ну а что, если мы возьмем и подождем всю больницу? Нет, Алексей Лукич, я сама видела в московских клиниках этот аппарат. Право, нет никакой опасности пожара. При помощи этого аппарата в
можно в течение нескольких минут определить химический состав крови. Так, ну и сколько стоит этот аппарат? 740 рублей. Сколько? 740. Нет, у нас в смете такой расход не предусмотрен. Ну, так давайте внесем смету на будущий год. Не знаю, утвердят ли нам такую сумму. Нам ведь и на самые необходимые инструменты с трудом выделяют деньги. Вон в вашем отделении сломали аппарат Риверочи. Я теперь вот ломаю голову, где достать деньги, чтобы купить новый. Лев – могучий зверь. Но и он не может перепрыгнуть через себя. Ну, это не доводы, Алексей Лукич. Извините меня, но я не могу примириться с такими рассуждениями. Все, разговор окончен. Идите работайте. Мансур, сенме? Сәмісіз. Сен нешік мұнда? Хирургия бөлігіне консультацияға келген едім. Сіз пайдыраушы қайдыңыз бағай? Фатихатте, менің тұрырға бөлме табу мәселесі қиынырақ бит. Уағда иман Гүлшахида кәйім. Табам бұғаш табам енді, бірді аның үшін біршілмасин. Рахмет, Фатихатте. Мансур ішіні пішіра бітәлімінда. Юмат шасы келмесе, гүл ире бітләніп отыра. Илхамия білән мүнәсәбәтләрен нешегірек? Бұл араларда келіп үйруден тұқтады. Әйтулеріне қарағанда Мансур бүтінней башқа қыз білән үйрейміш. Жай айларында киініп ясанып шығып кете тұрған еді беккеш қана. Қазір тағы тұқтады. Әне тағы бітленіп отыра ире. Гүлшахида, сені де әйтір едім енді балақайым. Яратқаныңны сезіп тұрам бейт. Меңа тимейін сен, Фатихатте. Күшлеп яр болып болмай. Яр, қойты мені мен. Бөлме турында қошанырақ бөлішірмін екен. Бір-екі күннен еш алтыратырсың балақайым, я өзің келіп шығарсың. Гүлшахида, қызым, зинахар тегі тышқан бәбек Фазылжан білән бұтала көрмейін дегемі. Мәңгі риза бәхил болмам өзіңе. Ярар, Фатихатте, ярар. Балам. Güzelim o ahiretim. Sen misiniz? Mene, bunağımını alıp geldim. Baba, insan evine kelip jittiniz mi? Aşkına şükür. Ahiretimnin ismi Hatire bulur. Bunağımlıkı Gülşahide. Asiye ide yok mu ney? Oy, mişlerinizin bir kere katı yakkansız bu gay.
Тыштан кіргенге генә шулай жылы тыйыла ул. Бахиратым. Асия! Қой енді шул гармоныңны шығады, қунақлар келді. Асия, Гүлшахида бар. Сәлем, Асия. Сіз танышлар міне? Неге башта Гүлшахида пайкен етмедіңіз? Гүлшахида қызым, бүлмеңні қарисыңмысың? Қаримыз, әйді. Студенткалар тұрғаннар еді. Ремонт ясарға керек, өзімнен күшім жетмей. Асия болышмай. Қолында гармон, тілінде жырғына. Әне, мақтама. Гүлшахида апа менің кім екенін сенен яқшырақ біле. Ахирет, қондала юк ма? Аллам сақласын, жоқ. Шынды шоқшыны еге кіртелер демені. Қошан күшінерге мүмкін болыр екен? Өз жайыңны қорайынды қызым. Күшінем дейсең, бүгін өк күшін. Асия ертегені бақытқа кетемдей. Тезірек күшінсең, меңа да көңілдірек болыр. Сен қоя орасың? Мари ормандан ағына. Ерегің не халдасың? Мен аның қой екенін ұнттым енді. Өзін қарисым әлшіре көрмеңіз. Яңгура сөйеркесі булсаң, сине дә рестораннарда гына йөртерләр иде. Гүлшахида апа, сізні Әбузар Гиреевич шақыра. Мына мұнда ялғышлық кеткен. Дозы 2 өліш артық yazылған. Mahira Hanım, Kadriye İdris'in halini çek. Davniysin mi nima? Yok, yaxşıға bара. Vera Pavlovna, boya başlagan işini zina her bitirегіз. Rahim etегіз. Gülşahide, sizge bugün nerse buldu? Bilmem. Siz bilmegeç kim bile? Strafantinni 2 doz artık veru. Yok, siz bunun nerse ekenini bilesizmi? Bilem. Bu benim hatam. Eminmiş ya bu cinayet. Sizin ihtibarsızlık arkasında tuğan cinayet. Mahira Hanım, Gülşahide'nin bugün nersegedir keyfi yok. Barlık işlerine siz göz kulak bulunuz. Ütünem. Sizge giderge mümkün. Ғафу етіңіз. Gülşahide, sizge нәрсе болды? Siz bugün күні бойы тарқау. Өзіңізге ұқсамағансыз. Ғафу етіңіз. Махира Хабировна, міне мұны оқып қарағыз әлі. Мұны кім yazған деп ойлайсыз? Білмейм. Yazуы Саматовнықына ұқсаған түгіл ме?
Не үшін ул миңа шуның хәтле пычрак ыргыта? Мен Салах белән күптәннән эшлим. Дөресен әйткәндә, аның бу кадәр мәкерле, бу кадәр вак дип уйламаган идем. Аның аспирантура турында сөйләнгәнен хәтерлим. Баштарак Әбүзәр Гиреевич аңа бик уңай карашта иде шикелле. Ә соңгы 2 елда аның Салахка мөнәсәбәте бик нык үзгәрде. Ә сезгә Әбүзәр Гиреевичның өмете бик зур. Ихтимал, Салах сезне шуның өчен яратмый торгандыр. Менә моның белән нишләргә? Саматовны судка бирергәме? Мин мондый эшләрдә начар киңәшче шул. Аннары суд ул һәрвакыт 2 яклы. Мөҗахидә, башка юлын эзләп карагыз әле. Ак шәшәкләр, аппак язлар микән, ак өметләр микән күзләрдә. Аклык эзләп, аклык күзләп үткән, гомер үзен инде төсләрдә. Ак гөлләрдән җан җылысы алып, йөрәкләргә саласы иде. Ак шәшәкләр кебек аппак булып, саф күңелле каласы иде. Яшәү дигән татлы сүзгә сыйган, сер ачкычы кайда кем белә. Тан күзеннән гүя безнең гомер шык тамчысы булып түгелә. Ак гөлләрдән җан җылысы алып, йөрәкләргә саласы иде. Ак шәшәкләр кебек аппак булып, саф күңелле каласы иде. Тажын үзә ашы җилләр, җаннар елый шул чак нишләргә. Ак шәшәкләр йолдыз булып яна, өмет нуры сүнгән кичләрдә. Ак гөлләрдә җан җылысы алып, йөрәкләргә саласы иде. Ак шәшәкләр кебек аппак булып, саф күңелле каласы иде. Ак гөлләрдә җан җылысы алып, йөрәкләргә саласы иде. Ак шәшәкләр кебек аппак булып, саф күңелле каласы иде. Ак шәшәкләр кебек аппак булып, саф күңелле каласы иде. Саф күңелле каласы иде.